Култык тоягына тоянып чыгып, елмайып, капка төбеннән үк каршы алды безне Зәкәрия абый. 24 яшендә урын өстендә кала ул. Табиблар аны күп дигәндә 3 ел гына яши алыр дип фаразлый. Безнең өйдә Ташкентта үз ишек алдыбызда кое бар, су ала торган. Аны ел сайын чистартырга кирәк. Шул бер вакыт чистартып бетергәч, менгәндә без баскычы ишелде дә егылып төштем шунда. Умыртка сөяге сынды, арткы миләр изелде. Зәкәрияны кыюдан алып чыкканда берничә мәртәбә кире кыю төбенә төшереп җибәрәләр. Ул вакытта кәрәзә телефоннар да юк. Хатыны Ирина тиз генә станциягә йөгерә. Ошыгыч ярдәм машинасы 2 сәгать үткәч кенә килә. Табиблар аны озак яши алмаячак, аякка басмаячак диләр. Я дома была, как раз с ребенком зашла домой. Ребенка переодевала, и зашел мой отец и сказал, что Закарья упал в колодец. Вот. Позвали соседей, не смогли вытащить, упал еще раз. Потом еще одного соседа позвали. В общем, он спустился, привязал Закарью, сам привязался, и только тогда вытащили. Умыртка баганасы сынган Зәкәрия 6 ай ятып хастаханәдән өйгә инвалид коляскасында кайта. Өйдә тагын 6 ай урын өстендә ята да, болай ятып бер нәрсә дә майтарып булмый дигән фикергә килә. Танышлары аша табиб Валентин Дикуль турында ишетә һәм аның дәвалау ысулларын үзендә дә кулланып карарга тели. Бер ел ятып, урында, аннан соң күнегүләр ясап, аякка турдым, бастым. Алар әйттеләр инде, менә без булдырганны ясадык, операция калганы үзеңнән тора. Ну, хатынга әйткәннәр, узак яшәмәс дип, берәр 5-10 ел торса торыр. Ну, мин аякка баскач килгән, больницага үзе аптырады врач. Вот, молодец, молодец. Ирина апа хәләленә һәр вакыт терәк була. Зәкәрия абый нинди генә сынауларга юлыкмасын, тормышны яратудан туктамаган. Бүген дә ул һәр яңалыктан хәбәрдар булып, тарихи китаплар укып вакытын үткәрә. Улының оныкларының шатлыкларына хәләле белән икәүләп сөенәләр. Гомер йомгакларын бергәләп, бер-берсенә терәк булып сүтәләр алар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.